жылыйсарым келе. Мен көп әзірлендім, мен болдырам, мен жоқ, мен смог. Ненде уақыт болды, или ненде су ұшы болды ма, қойшан сен оңнаған, что бұлай ерге ярам. Криминал башанды. Сөйсін әрі ме? Ауыртты ма? Қоя қолын ауырттым, қоя отырып тұр, ел айтым, су сен әшей, мен массаж, андырен сәй жоқ. Что өзіңе исім ішесен, потом исім сен ішесен. Америка, Майами, Австралия. Енді бара қортлық күн салғада енді. Ну, не знаю, может, Австралияда. Кім әлі ол? Ұттым исім. Жоқ, айтыл, Қайырлы күндер, біздің енді интервьюлар башланды. Енді біздің бірінші интервьюдан бек көп кіні матур комментарийлер алдық. Аллаға шүкір, біздің бұл мақсатшан кішілербе ұшырашу давам ете. Хам енді біздің түп мақсат, мақсатшан кішілеріні сізге күшетіп, біздің енді сауа яшылары чаланаты, бүтін топтасынан илдегі яшыларыны күстіру. Бүгін енді біздің қонақта күшлі мотиватор, хам енді күшлі деп айтыра болар, яшыларбен көп ішлетірген, яшыларынан той, әлі бүгін сүйешішек біз тауын линди кішілербен ішлегенін, хам енді бүгін Азат, менің достым қонақта. Сәлем Азат. Сәлем достар. Бірінші сұрау енді менің, мәні Инстаграмға мен көрдім дәгін, сенің Инстаграм бек әйбәт барам, мен бек қарап барам енді, нұршышы видео, арена героевтан башыға сұрауында. Арена героев қасым барды, енді арена героевтан біз енді күттік күшліға видео, әсен өзіңді прижауына қойды. Шышы прыжокны тұрында шышыннан башыға, чүнки бұл прыжокта сен яшірмәдің, күсеттің әлі еғылу да бар, еғылдан көтеріл да бар. Мен шышыны тұнды ашы жері арена героев латында. Біз өзінен сабай кеттілі Руслан Миннугов білен бардық арена героевқа ғызанға. Мен мәйтем әзірләнді мен өзімше сауада, мен мұны без проблем өттем. Күні түні перекладина, туникта занимаюсь. Мен жеңіп шығам, проблема шақ. Но как жетті, шул атмосфера, все кеттім, все нормально, мен өзімнің саперін ұзып барайым. Мен уже қоларым шығырдап қатты, таш болып, туникланы қыса алмайым, уже бармақларым бәрейім. Мен не могу, мен бармайым, өзімнен күні барайым, қолдан барам, упалдуға еғылам. И шында бірсінде енді раз прыжок, ояқлар кетті. Ладно, пусть падает, матуйтып еғалдым, су астына түштім, суына дайым, жылыйсарым келе, мен көп әзірлендім, болдырам, мен жоқ, мен смог. Кіші күлдейді, мен бұсмайна достандым, мен шындай обидно қылдым, что мен упал. Видеоны көбейше енді все делают ошибки, ничего страшного нет. Анда күлкілі бір ойында, мен өз үстінде ішлейм, ол үйренеміз, біз дәрші 31 августта Мәскеуде боласы ярышқа бар атырау, шында жоқ. Ненде ярышы? Шул арена героев, чемпионат мира болашақ, түрлі елдерден келешелер. Шында барып, надеюсь, олай все нормально выступать тұрабыз енді. Шул мұны? Мен енді сені білмәген кішілерге, біздің беттінде әлі сабаланату, башқа жерлерінде қойда. Мен күшетесім келе енді, Азат біздің қайыр уақытта арена героев, гладиаторлар дейгі ярышында қатнашы отырған физический подготовкада. Өнді бек зұрларса. Но шылай да, мұна қазір бұл еғылған моментны алыға. Еғылған моментта сенің ойың нәрсе тұнда болды. Мұна шышы доли секунд уақытында бар ненде ой болғандыр. Абидығаты ненде бар ой болғандыр өйдің. Бірінші ой ұшып кеттім бетіндейме. Мәйтем, слабак сен мәйтем. Сен слабак мәйтем өзіні ошы башады менде. Ашуым келді бек қаты енді. Еғылдым да енді. Мен просто позитивно қарадым. Чүрсім еғылдым. Кому-то интересно болды, кімдер күлдейін дейме. Ну, здесь ничего страшного не было енді. Ал еғылға уақытта, сен түшкі уақытта уже все, күшлі мақсат. Екінші олай жеңем, все, деген нәрсе болды ма? Екінші, әлбәтте, мен все мәйтем әзірленем. Тренировкаларын өзіне әзгіне өзгерті башадым. По-другому тренировка башадым енді. Мында бек қоллар, кист, бармақларын шетірге керек, шаңа яңа упражнение башадым екілер білен.
Так что алдағы үмітлер зор менің. Сен кеңеш инде менә хәзер безнең битнектәге һәр бер нәрсә инде менә монда яшьләр карый. Безнең инде йыгылу ва бер нәрсә шулай бит Азат. Шулай. Йыгылу бер икенче зур адымга теге нәрсәгә әзерләнеп. Шулай бит. Но шулай да бүген безнең интервьюны мин шунда итеп ясыйсым килә. Мәсәлән, син нәһә подготовленный кеше дә, ну, мускуллар, син үзең өстендә ашыйсың, дөрес ашыйсың. А бар бит әле без, ну, минем күкләр дип әйтте инде теге, без сиңа карыйбыз да, ашыйсың нормально, тәмле итеп, ну, теге дөрес итеп, кашасы итәсе игел дигән. Мин инде бүген синең примерыңда үземә һәм башкаларга теге нәрсәне башларга дип ачасы килгән. Минем шуның өчен соравым, син аймы, син бит Инстаграмда караса, син кашасы итәсең, теге дөрес ашыйсың. Син үйде диван бармы? Диван бар, телевизор жоқ. Телевизор уже біздің бір ел бойы телевизор жоқ. Қарамыз біз телевизор, біз ана выбросили. Мен болар, может тұрған болар, мен просто малай ваттан экран. Біз ана ташадық. Так что телевизор жоқ. Китаплар оқимыз. Ятып теге. Жоқ, андай бірлер могу, анда бокстар болғанда, футбол анда біздің команда ойнап шоу қараған могу, былай ятып телевизор жоқ иде анда қараған, хотим более қой ойын. Әйдәхә артка китек, яшь чакта сизмә телевизорлар, компьютерда, Денди-да уйнарга яратаймы? Денди-да уйнарга яратаймы, но мен булмады, әни алмады аны. Компьютер болды инде, анда таныг уйнайга инде компьютерда. Ну, яшь ватасы, анда реально телевизорда отырдык инде. Үйрәндек, ниттек. Чөнки менә Азат, менә бит инде шундый физический подготовкалы, шундый дисциплинированный булып тумыйлар бит инде. Сен белән була аласың бит инде. Менә мин синнән сорыйсым килә, менә шушы этап синең менә теге осознанностька кайчан барлыкка килде. Менә яшь чак бар, кызы, урамга чыгу, нитү. Но сен бер көнне уже все мин спортсмен, мин бу көн сайын үз өстүмдө эшләшәкмен дигән вакытны табыйга артта. Кайсы вакытта килде менә бу? Так, бу безнең булдымы, когда Терминатор первая серия чыкты, Терминатор, аны шуарсы, мен шуны күрдем дә, все әйтәм, бу минеки. Мен аны да шөгыльләнергә, бу мине шуны мотивирует инде, Арнольд Шварценеггер. Без үзебез var итеп гантелләр ясадык. С утра мәктәпкә киткәнче мин көзгә анда займастайм инде. Шундый приятно инде, вдохновляюсь, ну, приятно, мушсаруся шундый, хобара инде мен улатта инде. Бу ничә яшь вакытта? Ну, 7-нче класс булгандыр. 7-нче класс, все, аннары мен һәр көн шагыйрьтә белән торып займастайм инде. Ул шундый привычка керде, уже все тордык, займастык, ашадык укырга. Аннары кирип киттем, бокска йөри башладым инде. Үз өстендә эшләдем, ялнадым инде, уже үз өстендә эшләмәсәң, үз ватына турмасаң, йокламасаң, нормаль ашамасаң да бисте булмый. Бу уже безнең дисциплинага керә инде. Мен тренировка бара алмыйм, если мен дәресләр эшләмим. Дәресләр эшләмәсәм, мин как будто тренировательгә барам. Блин, дәрес эшләмәдем бит мин, бу эшләмәм уже теге не то инде. Знаешь, анладым, что мен тренировка барганчы, үй эшләрен эшләп, чистой душой, спокойно барып тренироваться. Ул миңа җиңелрәк була инде. Менә үземә шундый максат куйдым, значит. Бар алдан, үй эшләрен эшләп, дәресләрен эшләп, все, мен тренировка эшләп китәм. Сен вакытта теге, ну, кимдә булса, Азат бар тренировкага бар, Азат укы, шулай дип торучы булдымы теге, ну, менә берәр вакытта сине заставлять шулмады. Юк, заставлять шулмады мине. Без бит инде улатта үзең беләсең. Мәктәп ватында кипишлар була бит инде, теге сынасан да, тыртыш, бәриш. Onların kipişler diyasın ya, bizim yaşlarına kaldı. Bu 90'lı yıllar bunda bizim bir переломный моментlar. Uramda sinagada fiziki подготовлен olmasan yaşa ağır. Hazır bitince anlayasa yok mu? Şu vaqtlarda siz var. Şuntunda бар айны, шуңа үзендә формада тура туры килде инде мен. Гел үз өчен постоятельгә кирәк иде. Мәктәптә анда төрле вакытлар була коршалар анда син, сәрендә шәһәр анда сәям сит мен шулай белергә гел әзер булып турасы туры килде инде. Син 8-нче класста хәзер син уже көн сайын иртә белән контентлар күтәрәсең, физик подготовка дәсеңне эшлисең. Ну, дөньядан артта калмыйча барасың. Ну, хәзер бит инде барыбер да безнең 8-нче класстан соң 11-ләрдән соң безнең теге һәрбер яшьнең переходной возраст дип була инде. Теге бер вакыт гел ял итәсе генә килеп торады. Да, бу ял итәсе килгән вакытта әз генә тренировка туктаганы булдымы? Или
гыл шул 8 класстан уже гыл тренировкаларына бірер елмы, ярты елмы тукталдымы шулай? Тукталмады ни разу деп айтам, потому что біз стройкада эшләдек, с утра стройка, анда Хорватта орган булса да, кич белән булса да үзеннән тренировка барайым инде, шөгыльләнәм, потому что если тренировка бармасам, уже мин шундый слабый үзенне хис итәм. Йоклап булмый даже, теге төннәрендә чыгып займаскан вакытлар булды инде. Менә шул порядка хәзерге көндә шулай бара. Если мин не занимаюсь, если мин дөрес тукламыйм, если мин нормально не досыпаюсь, это уже для меня ненормально. Вот шул. Бу, значит, хәзер безнең яшьләрнең, менә хәзер бит яшьләрне өйрәтәсең бит, мәсәлән, безнең көндәлек син яшьләр белән яшисең. Даже яшь кенә түгел, балалар дияргә була, әйме? Хәзер алар бит инде безнең ничектер алар кертергә кирәк, чтобы менә хәзер Азат абыегыздан сез Казанга китсәгез дә, гел шуны шөгыльләнергә кирәк дип. Чөнки мин нәрсәгә әйтәм, исеңдә ул вакытта мин дә спортзалга йөрим. Мин шундый бер расслабленный вакыт килде дәген, мин ничектер спортзалны ташладым, и мине 2нче елга теге кирип китте теге. Ә ул мин хәзер синең примерыңда аңлатасы ничек менә шушы юлда калырга, ничек үзеңне заставить итәргә, чтобы син гел иртә белән физиологияны яса, иртә белән теге үзең дөрес аша, менә шуны ничек хәзер кешегә менә гади генә әйтеп аңлатырга була микән? Аның кырында булырга тиеш инде ул кешенең кырында наставник. Мин наставник итәм инде. Менә мин үземне яшьләргә, үзем кто со мной занимается инде, бүтәннәрне дә инде просто аңлатам. Не только алар меня занимаются, я и проверяю как бы уроки, как сен анда школада, мәктәптә хәлләр, ничек син дәресләр, ничек син делаешь анда, ничек йоклыйсың. Гел без шундый общениедә инде. Алар мен үзенең секретларын сөйләр иманда, алар бит ният әнисе белән. Ул тема сөйләшмәскән булалар, алар миңа әйтеп куялар, менә шундый Азат шулай булды, мысы булай айттым. Я просто даю элементарные советы им, которые үзем кичергәнә белән аларга аңлатырга тырышам, чтобы мондай бер эшләмәскән, мысын бу эшне сән бигәвәт яхшы эшләгәнсең. Гел, что это поддержим. И безнең үзебезнең группа бар, или Мишел Тратов әйтәм, например, ровно 20:00 анда тренировка. И никто не опаздывает. Это уже хорошо имя. Үз өстендә значит эшләр. Бу егетләргә в дальнейшем ул пригодится инде. Чөнки хәзерге егет, если ул үз сүзендә тора икән име, за свои слова, за свои поступки отвечает икән, это очень хорошо. Күбесен карап торам, наблюдаю име анда. Электронный сигарет, кальян киттандайм, шунда паркта утыралар, вообще некрасивый име. Менә шундай белән тошырга кирәк. Ну, тошырга кирәк, нәсәгә, не знаю, нәсәгә кирәк ул анда үзенең теге кызым яхшы ашый, подружка белән утырып, төтен чыгарып утырып, ул кызны төтенгә боятырга инде. Это же неуважение к себе. Ну, это неуважение к себе и к своей девушке. Например, минем кыз янында утырса, шулай берәү егет име, шулай төтен чыгарганда, это же вообще это ненормально, короче. Шуншин егет кешенең алай булырга тиеш түгел, мин хочу воспитать, чтобы они были четкими, конкретными, поддерживать свои взрослых, әтәнисен поддержать, и әлбәттә тренерны инде. Берега могу, например, Искандар, давай сделаем нашу документ широких до такого времени. Аллах шүкір, все нормально, если булды шундай вакытлар, эшелман осылай менә не успеваем, менә шулай дип аңлатып бирәләр име. Абай уже мин егетләргә реально ышаналам. Алар реально меня поддерживают, алар все зурускә эшләгән, шулай итеп үзебезнең взаимоотношенияны булдырып торырга кирәк. Элеккеләрдән заимасканнардан, кто со мной занимался, алар уже хакуысы укыйлар, нитәләр. Эшләр уже име. Субханаллах, алдырыс юлда йөриләр, заимастылар. Ну не все, но хайраны, ну бараклар националлар эшләр үз өстендә, ташламыйлар спортны, дөрес юлда йөриләр. Абла хәддүрс юлда дип менә синең хәзер шушы синдә тренироваться иткән егетләрнең синең эшендә нинди установка? Алар чемпион булсыннармы? Алар или шушы бер мәсәлән бокстамы инде анда шушындан чемпион булсыннармы? Или инде булар тормышта менә син нинди каялар чемпион булырга тиешләрме? Менә син өйрәнгән нәрсәне кая кулланырга тиешләр алар хәзер? Мин балаларны өйрәтәсе килми, чтобы анда Татарстан чемпионы булсын, анда олимпийский чемпион. Моя задача воспитать хорошего парня, хорошего пацана, доверительный, духовный, көчле, за свои, чтобы поступки отвечаются.
не сплетничаландай емес, нормальный егет болып жүрсін. Если все получится, если нормально болса, да, дальше барала, да, біз yorушаға өрбіз нетеміз, но задача мне не стоит. Пусть ол сәлемет болсын. Хороший качество, элементарный качество мужчина қоғыла тұрған. А стать чемпионом, анда тұрышырға бола, үйребіз yorушыларға проблема не будет. Но задача анда тұрмай. Все, оңғады. Да. Ну, қазір сенің бетінде бар выпускникларың деп айтырға бар. Сенен айттым бет өзіңді айтып кеттің. Қайындалар оқилар, Қазанда, неде. Бізге опиши шыл, сенің білен енді бір 10 ел таныш болған, сенің тренироваться еткен маған. Қазір яшаған тұрмышын описать аласың, ол нешік яшиға. Сен сезесің, ол таза, итәбі заниматься етәмі, сөйлешәмі. Ненде образ ол, сенен осыған оқушы в будущем. Ненде рәкші? Мен бірсі бойынша сөйлеп кетем, например, Карпов Максим, ол неше яштан екен, бір жеңші класста менде шоғыла башағандыр, до 11 классы шоғыленді, Қазанға кірді оқырға, Каида оқыды, Каида да оқыды, ішледі, фитнес-тренер болып, раз еме, уже оқығанда ішледі, это уже тоже плюс. Түрлі дәспаса түрлі ұша берді, Анапаларға, Сочиларда ерді. И қазір өзінен бизнесі бар, бизнес жолында әшілі, өз үстінде постоянно развиваться әшілі. Мен ол егітіне бір қошында көргем еғында, толпа білен бастырған, мен әңгіл көрем, еқшы фоткардан, илерден общаемся, еқшы кішілер білен бастырған, еқшы делда барған екенін көрем. Мындай қиық-миық нелер білен көргем еқ. Гіл хорошым состояние, хорошым движухи да ері. Молодец. Мен сеңа қазір Азат Зинахар менің малайны ақыл кіртәл деп апкеге әтиенлер бар ма? Бар, бар. Апкелелер, мұнда несен оларға бұлайын кімдір әтесі ішлей, біз еркішілер бітін ішленген, жүрді ішезіне бізге семьяны итерге керек, аппара керек, ақшасын ішері керек, менің малай білі ішеді беттелер енді. Мен сұрайым, задача малай білі неше тілге керек, неше әген оланда, кімдір келе, вот мектепте бейленелер өзі, вот мектепте бейленелер, мен ша өзіне постоять керек, тегісі мысы, мен олай біріні по-другому атырышаймен, бейлену ойыншайын егітлер сені бәлем, потому что сен, наверное, не занимаешься, алар сені недооценивают. Сен просто сделать так, занимайся, өзіне уверенный иллюстратор шамегіттен, чтобы на лбу было написано, просто не трогай меня, да, мен ашындырақ. Знаете, кіші ақорисың, бұл егіт вообще не надо связываться, шаулап қиясың, мен ашындай задача енді. Опять балалар келе, аларның задача енді опять көбірек, кәкірі, бәкірі алар еме, ошамайды енді ол бала, мен ашыны әтірге керекті енді, әтірге шпире керек балаға. Әти әткен сөзіне, әне әткен сөзіне баланы, как көрі, әти әне әткен деймін, шуа бетінде. Ол шулық сөзіне тренер анда, или другой человек екен, который уланы уважайды, уланы шуа, все, мен ұзытап әйтті, например, тренер әйтті, все, реально после тренировка қошарға керек, ертәбілен овсянка қошарға керек, китаплар оқырға керек, уланы уже по-другому алышақ, шу яқын алышақ уланы. Мен аңдай вақытта плюсы көп. Тігі келген егітлер, мәселен, әтиенлер тіге оны ішке үйреті әлі бап келелер, обычно ничего не получается. Өздері келгенлер бән иті, мұнда тіге әнесе түбе кірмегенні нәрсетер етіне. Мұнда сенің шылай бір әйні методика бар ма, шындай балаларын ешіктер үйтіп жүйәрі кәтті? Мен баласы яндау әтенісін обычно келер дайынды, айтам, бір инде жалости не будет, мен итеп тұрмайым, айтам, щетка конкретно айтам, строго буду, айтам, әтенісін, чтобы анда ұпқаяшталмасын. Но им аузына бірінде суыны сөзішмешақ, мен просто буду построже, айтам. Шойды бетем, баланың көздері былай болып кетейін анда, зорайып кете. Міне данный момент шоғыленер, юрилер, тоже мен не тапмайым, проблема тапмайым, өз ватында келелер, шулық балалар. Yürüyorlar, bütün упражнения şeyler, әтиенісіне қызыстырам, ничего ошауларын ішек, ошымен етем, олға таба, ошилар. Теге реально бітін бізге әтиене көп керекті, ойлайым, баласы ете білен нормально, овсянкасын бұтқалсын ошаз, это уже так приятно. Малай оши, ошаған малда әмет бар, элементарные вещи. Сен қазір әтиенлерге бір кеңеш бере алар едім, бұл бітінде бала тәрбие, бек зор нәрсе, сенің өзіңді балалар тәрбие тұрында тұрып сөйлешілбіз, но сенің бір әнде кеңешім бар ма? Біздің бетіне қазір собар аяғылықты, башқалар да қарайлар еме. Балағызына тәрбиелесіңіз келсе, шындай өз сөзіне тұра-тұран ете тұрған, сіз нешерге тиіш деген сұрауға әтиенлерге бір-екі кеңеш бере аласың? Әтиенлерге кеңеш кішкене уақыттан нешік болайын? 1 яштан 4 яшқа қадар бала кіші, егер там малай кіші деп айтам, әне білен.
әни мында бар, әни ортынан бара алайым. До 7 лет бала кіші, уже малай кіші, или қыз кіші әти білен. Әти керек. А потом уже, например, олар с 7 до 14 лет, до 14 лет, уже дальше ими возраст, уже керек әти түгіл, әни түгіл, әти сөзі әни хорошо, керек наставник. Ол наставникқа күш қора береймі, бұл разыймы. И метод наблюдения бар балаларны, біз балаға үйрете алмаймыз. Міне сен 3-2 балашаны сәлетесің, мына шойт суық бай, тігілейді, мына көбірек ішлер ресімеса. Метод наблюдения бар, біз просто баланы алабыз, барабыз библиотекада, қорибыз библиотека, мына шой оқилар, барабыз анда ресімеса жүрген рәсімдер өсілер, мына шой оланы қорай, көре, үйрене, знаешь, что надо делать. Шел спортқа парабыз, мына шой делает упражнение, мына шой басып болындар, қора, мына оякинер индиян, ничек заеместен, ничек подтягивайся. Нашел метод наблюдения, бізге балаларға бошына атадып ке, что шундай нәрселер бар, шой іштерге керек. Если біз реально парабыз екен, где-то анда сигарет тартып тұрайым анда, нашар компанияна, я думаю, оланы гүл шундай әбір көру берді деп ойлаймын мен. Гүл. Біздің қар әттенерге айтыра керек, башта баланы күзетіп, аңа нәрсе шышыны оңларға шылай. Балалар олнабыт емескен, ол бітіне білмеймін, например, дом творчества барғаш несі бар екен білмейтін олар, дом творчества бар бітіне, ресім еқса, бию, боя, гитарда ойна, пианида ойна, оланы білмей бітіне, әне анда бар екен пианинда, екі ешік бала, просто біз ана парабыз, мен анда пианинда, чүк-чүк уняп қалар, например, ресім еқсылар, мен шой кетейінде? Кетеді, біз аны бала аны запоминайды? Запоминайды, әлбәтті запоминайды, метод наблюдения, оланы істе қалдыра, әне біз түгіл барған ресім еқсыларға барып қайтық, например, шондайым, шолай кете. Мен өзім шулай іштеймін, мен қайбір собарайымда үйріп шықтым қайбір әбілі, донтош спортзаларына, анда шулық собан тұйға барын, арена барайым, шулай теп үйірдік. Қазір, сен наставник дейсің бетіне, әти әни наставник іздерге, әти әни іздейме наставник, или енді бала өзі көріп өсірге дейшін, нешік, нешік наставниктің сағайларға керек? Меға, например, алып келген балалардан, анда обысы алып келді, әнесі алып келді ме, алар ол балалар мен аларға, наверное, как наставник. Мен аларына спорт жағынан ғана түгіл бейтін ме? Как түгіл, сен наставник, мен аларға спорт жағынан ғана түгіл, анда мен аштаңа көтерден, боксереттен, все, оңшар сен ғана түгіл, біз общаемся, опять дәрісіне, это уже біздің пример береміз, өзімнен ішлеген әлікі ошибкаларына аларға шәпмеске тұрышабыз, это уже наставник деп аталайын. Нешік тобырға, ол қойбірісі случайно келіп шығайын, просто мен случайно анда егіт шілей анда, мен просто говорим, шоя дұрыс деп шіле, больше сәне бәтірек бұла. И шоя кіріп кетеріз, мен например, бір егітпен таныштырғын, тоже Искендар есімде ме, Роберт Шарман оқыған олым, тоже ме, мен олар 8-ші класс қыламалай, уже біздің круг общения бошанды, потому что мен тоже Роберт Шарман оқыдым, мен бек китап оқышады. Манах, я харбіс оқып шықтым, и ол тоже оқыды, ол мен шой пример кетіреді, тігіле бұлай, и мен оладым, что да, реально на правильный пути бара, дұрыс информация бар олған өзіне. Біз екеумізде бір линиядан барабыз айтас келейіні. Біз вместе занимаемся, игруға шығабыз. Мына шунан кетейін. Потом біз білен дальнейшем уже развиваемся, занимаемся енді. Мен тоже элементарно даю советы, енді ол сұраған сұрағыларына жауап берем. Құрмайталар, бек шот, бек приятный болаттан. Ну, бұл бек социальный шенде болды. Ол Роберт Шарман бетінде ол нәрсе, аның монах, который продал свой Феррари деген китабы, мен аны тоже оқығаннан соң, менің анда екінші действие болды, дұрысыға айтпен, ол уақытта мен тезірек шушы гранға ке жетәсі, өсіш бойынша, анда действительно юл бару, онда наставниклар бетен, көп наставниклар тұрында сейді бетенде. Ол китапны оқаш мепшай бәтінде. Аха, давай, мен енді наставник дегенде, сен әти боларақ, мен бір күні Инстаграмда енді қарап отырам, сен қызың прям вторникта. Тренировка на свежем воздухе, вот Язиль Азатовна здесь проходит крокодил. Вот, сейчас поворачивайся и обратно, давай. Хоп, еще не сдавайся. Стоп! Нешік аңа шолай торникка мәхаббат нешік ұяттың дері алу? Менің қызға қазір 5 яш. 5 яш, ал қызда егітті енді малайда менің білен мен қоя тренировка барам.
Алар всегда мен белән барар, мен тренировка үткәрәм, алар анда я уйныйлар, опять метод наблюдения эшлим, алар уйныйлар, карыйлар, аха, болай эшлиләр. Тренировка йөртәм, великта йөрибез, утыртып йөртәм, стадионга сейчас гел бергә инде движениедә, движухада йөрибез инде. Турник ничек булды? Монда лагерь бара имендаймы? Именно кызларга мен задание, давай перекладина хатуникта крокодил, кто больше двигается туда-сюда инде. А минем кызым шундыйрак булды, әзгә мен кызлар белән общаскач, ул кырыла китте дә үпкәләп тора инде. Ничек мин со мной не общайся инде, типа кызлар белән сөйләшә, ну кызлар дип инде. Мәктәп балалар инде. Күнчесе килде менә, кызлар йөри, кызым әйдә киләлем, әйтәм, син дә йөри аласың бит, дип ул тоже ничек әйтәм, ул куанып китте инде. Ой, легко, я просто йөреп киттем, үзем шоке булдым. Бер несколько раз йөреп туган идем, мен үзем дә шокатландым. Мәйтәм, без Аллаһка шөкер дөрес юлдаш икебез дип, үземә печать куйдым. Юк, бит. Әмма алай ничек кирәк аңа реагировать? Малай пока яшәрәк име, 2 яшьтән ничә районда. Пока әни белән йөри инде күбрәк. Пока 4 яшькә кадәр әни белән башлаган, но аңа тоже строго. Ул күбрәк җылабрак йөри инде. Ну будем әйбер. Алай булса эшисе булачак. Мен аңа не завидую. Алай булса шәрәшек үземә социаль буларак, алай булса покажем все самое лучшее. Пусть алай булса Синең менә баланы күрәсең бит мәсәлән, да, син спортны беренче куясың, ә икенче аның үзенең тагын инде бер син инде наблюдать итәсең, инде бар күзәтәсеңдер, бала нәрсә шата. Менә син тәрбия ничегрәк баланы менә яшьтән творчески үзенең нәрсә шуны ничек заниматься итү буенча син ничек күрәсең аны үстерү буенча? Теге үстерү буенча әйткәндә беренче спорт буенча килгәндәме, мен аларга конкретно әйдә барып шөгыльләнәбез. Конкретно нәрсә беренче сөйләшкән юк. Просто мен тренировка барам, алар минем белән барар да шунда шөгыльләнәләр и все. Безнең уже монда минем дә тренировка бара, минем балаларның тренировкасы бара и минем алар шөгыльләнәләр, йөгерү. Юк, мен нормально обращаюсь, спортзалда йөгерүче йөриләр, уйныйлар, нитәләр, это уже нормально, уже минем тренировка йөргән балалардан аларны уже уйнап утыра, карыштыргалар дигәндә инде, мин эшләгәндә инде. Это нормально. Yani ayırmayayım, resimlerini de yazıyoruz, kitapları da okuyoruz, şiirler de aytıyoruz, türlü yoqdan развиваем. Бала bütün yoqdan развить olarak işini. Не, мин андай задач турмый, что анда үскәч сен должен стать чемпионом. Юк, ни в коем случае. Просто удовольствие алсын. Булса була, булмаса ничего страшного. Хатын Азия белән ничек таныштың? Безне таныштырды Азияның күршесе Алсу, безнең Рифат Революшн директорыбызның кызы. Вот дискотекада таныштык. Бәлки битен дискотека бар. Шунда таныштык, и шуннан уже 3 ел йөрдек тайын. Ул метта укый, мен уже сабадайым, эшләп йөрим, и бер өйләнештек, 2 балабыз бар. Тәртип Аллаһка шөкер. Тормыш иптәшең тоже спорт белән шөгыльләнәме? Спорт белән дус түгел, но безнең белән бик редко чыккалы, йөгергәли. Иде элементарный упражнения шейлай, күнүк-түнү анда башына катырмый. Бит теге организм фынды, шундай теге мәсәлән хәзер, тормыш иптәшең, формасын жогалта башлый, хәр инде. Ул спортивный бит теге телсаһен үзгәртә башлый. Синең бу безнең мин бүген инде сиңа шуны сораулап бирәм, чөнки азат синең аркылы күп кенә әтиәниләр, күп кенә ирләр синең аркылы үзләренә теге как лайфхак алырга тиешләр. Чөнки менә мин очратам күп кенә кешеләрне, теге балаларын сүгәләр, ой, булса итә, теге ситә, моны эшләми, теге кычкыра, йөгерә, хатынын итә, тазара башлар. Ну, мин синең аша аларга аңлатасым килә, что бала тәрбияләүдә, диде дә үзеңнең өстендә эшләү нәрсә тора. Шуның өчен синең хәтерләр иптәшең, ну, Алла сакласын инде, лайтар. Теге. Аңладым син. Ясала башлады. Или ничисең? Ну, беренче мен уже алганда өйләнешкәнче беләм, что ул вес җимеш, аның генетикасы аны таза түгел. Генетикасы так, ничек без инде. Ну, безнең беренчән өйдә правильное питание инде. Без жирные белән ашашабыз, сладкие безнең юк, мучнылар юк безнең. Ну, ладно, асыйттык. Ну, это уже начало, кстати. Да, менә дөрес. Беренче шул. Вот шул, Ну, синең менә подход ничек башлады? Qarada zile sine zile весела başlan ayda benim ben sportқа yürü başlan nişik mi şunu уже все tura problema. Үзе anlamasa
ул результаты не будет, улан үзе онлап бара тиеш, все миңа кирәк шөгыльләнергә, или анда просто подтянуть, мин аркалар авырта, арка мышцаны шәтәргә, үзе онламаса, мин аны заставляй итеп, результат булмыйчак. Мин могу заставить 1-2 көн, потом улана удовольствие алмыйчак, просто перед тренером спрашиваем. Син инде бундай ирләргә, теге, нәшә ирләргә, хатыннар вес ала башлаган ирләргә син киңәш әкренгә бары резко бер нәрсә эшләмиш, теге әкрен генә әйтергәме или әйтмәскәме? Мин агынып Беренчән әйткәнче, ире хатын әйткәнче, пусть башта ире үзен күзгән карасын. Как он сам выглядит, карасын. Так, мин кемгәдер әйткәнче, мин үзем хорошем состоянии должен быть, да? Үзен карый башласа хатын әйтәчәк, реально мин ирем шөгыльләнә башлады, молодец. Дай-ка меня белән подтягиваем, будем работать вместе. Шулай китәчәктер инде взаимосвязь. Спортзалга йөриләр, ир белән хатын киләме, ул әйбәтләр взаимосвязь, это бит хердан хатсан бик тә приятно. Вместе занимаются. Син Казанда укып бетердең, син выбор Сабага кайтам или Казанда калам. Давай, да, мы бір отдельный разговор инде мы с ними Казанда без занимаемся бокс белән инде. Спецназ дип аталган, 55-98 анда войсковая часть. Сен анда по контракту служиттар инде. Мин лектем. Каян лектең син кая? Монда мин тренер, у нас что-то Галиев, Марат, акча тренер, бик күчле тренер. Син кая укыдың аны? Мин спортфакта укыдым. Мин шөгыльләнәм турдагы резервда бокс белән, и ул мине чакырды шул спецназга 55-98 отряд лушунды. Анда все по контракту служиттар. Шунда килдем тренировка, шунда тренировка башладык. Анда все военныйлар инде. Син контракт подписать? Юк, монда ничек булды? Мин алар өчен выступать итәргә тиеш, аларның ярышлары бар. Булар миңа әйтәләр, без сине алабыз армияга. Мин ватта укыйм бит инде. Син бездә свободный спортсмен бар. Ну син армия сыйштәсен, ну син укыйсың да. Миңа әйттеләр инде, ну син до этого должен икой казарма ятырга тиеш, шунда эшләргә тиеш. Мин бит укыйм, студент. Мин уйлам даган. Мәйтәм укуны әйтә алмыйм, бик авырдан укыр тына кирдем. Значит, бу разговордан мин киттем. Мин просто калдым спортсмен, мен анда тренировался тренерлар, шул тренер белән, анда военлар белән. Шушы әйбер буенча тәскилә андагы егетләр, которые алар инде күбесе күп тормыш күргәннәр, улатта Чечня вакыты инде, Чечняда Галиевлар буена китәре командировкаларга. Миннән беренче яшькә назурган егетләр име, алар мине много чего научили, алар мине анда наставник булдылар име. Алар мине реально сөйләшергә өйрәттеләр. Сөйләшергә мин анда урынга алдым ул темалар буенча, сөйләшү буенча алар күп сөйләшмиләр. Лишний разговор юк анда, четкий сүзләрне әйтәләр, пунктуаль, һәрвакытта үз сүзендә торалар. И шушы егетләр белән без ничек башланды инде, алар мине якын иттеләр. Криминал башланды. Сөйләшәләрме? Бу егетләр безнең боксерский команда булгач, biz бергә тренироваться, ярышларга бергә йөригәм. И шундый безне чакыралар, как скажем, ниләргә? Стрелка. Без инде боксерлар, таза егетләр, безнең бәзәмәскә алып 90-100 шарклар егетләр инде, аларның йөзләренә карасан, реально анда инде просто не смотри мои в глаза дип язган була, инде лоптаймы. Безгә акча түлиләр. Без шул егетләр белән йөрик инде, кешене охраняли. Кешене охраняли? Шоп түгел бу бандит егет инде буймы? Безгә акча түли, буларның инде вопрослар, проблемасы бар. Безнең охрана, безнең машина йөртә, ашата, ишертә инде. Без шулай итеп йөрик стрелкаларга. Беренче стрелка килдек. Мин инде яшькә малай индеме, аякта ботинка, стрелка килдек, иномарка килеп тотады, дун, дорожниклар. Анда бер инде спортивный малай чыкмады, спортивный костюм, бердән спортивный форма чыкты, мужиклар, солидный мужиклар, костюм шалвардан, мистаю ботинка, хамимда карыйм, ботинка егетләргә карыйм. Всё на месте. Мы сөйләшмибез монда, без просто охраняем. Бернәрсә кипиш башланса бит инде, кием белән булмый бит инде. Уйлап карасам, ботинка, как там будет защищаться инде. Егетләр ми хак киләм, мен там сумкада кием бар, мен там боксерка бар инде, спортивный форма бергә, боксерка, спортивный, боксерский кием инде. Шуны киеп киләм. Юк, стоим на месте. На шо итеп йөрдек без, короче. 51-й штатта шул егетләр белән вышибал ушадык. Опять шушы боксерский команда инде. Это все безгә акча түләнде, теге бушка йөрдегән түгел. И мин яшәргә не советую андый нәрсәләргә йөргә дип әйтәм инде. Аның үзләре минуслары күбрәк, чем плюсы.
Ну, хәзер бит инде ул вакытта сен ләккәнсең, ул вакытта шулай йөргәннәрне анда легализовали, син алар как шоп кебек, ни кебек хәзер бит алар бөтен шулар бит. Мәсәлән, менә минем бер дустым бар, алар охрана кирәк булды инде. Мәсәлән, теге әзрәк гүлүши тамашы бит нәрсә говорится. Меня кем нападает. А вот тоже акча төләп заказывать инде шул май. Ну, харыл криминал түгел, но аны узу минем аптырый инде анда бит әзрәк тимер күкәйләр дә кирәк анда син толпа торганда. Молодец, ну теге. Yo, Вдруг башlanса теге. Yo, син шоп булган кеше барып охраняйта, который человек анда ничектер инде солидный имя, анда просто кимдер просто за хорошие дела, не яратмаска маш, но без охраны тех людей, которые үзләре начар эвлешәгән, короче. Менә ул без аны не знали, что он начар эвлеш, анда гына белдек. Анладың бу начар нәрсә юк юлга чыга икән. Нинди вакыт булды, или нинди сугышы булдымы, кайчан син аңлаган, что булай йөргә ярамый? Мин bundan biz менә шул булай йөрдек, 51 штатта кайтып китәме? Анда бит охранять абзыймы, индир истекләр керәйме, аларны шарып атабыз име, шарып куясың, алар сине көтүп торар төнлә белән анда инде главный входта, анда теге чыгарга, сен аны сәрейтергә анда. И брора просто уйлам дагын, монда дело не в деньгах именно, көне төн йокламыйсың, анда төнге 12-дә эшкә барасың, кемдер йоклаганда инде, например, ночной клубта шулай инде. Это не моё. Байырга җиттем әйтәм, бу айтып, кемнедер охранять бергән за, ну, акчасы нормальный инде, сүздә юк. Просто дөрес юлда бардык. Без ул егетләр дә китте, ул юлдан инде. Шул просто дальше. Шул место занимаюсь, но андай кыек юлларга ниләргә кермәдек инде. Но безнең андай судвасларда булганда без теге ношарны ярылмады инде, кипишларны ярылмады бит инде, егетләр үзләре тоже хладнокровные, безгә үзебезгә бер нәрсә теге өндәшү өчен юлмады, аны кемдер сөйләшә, безне күрүгә, анда аны күрүгә, инде кешеләр уже задний ход бирәләр инде. Потому что егетләр спортсменнар, ягъни толковый егетләр күп күргәндә, чиснәрдә суш иткәннәр име, аларның дуслары уже күбесе инде шунда үлеп тә калган инде. Так что аларны индир кеше килгәндә иномарка белән, костюм шалбар кигән, аларга это просто куркыты булмый андый егетләрне. Шул егетләрдән шуны сан өйрәндем, так что кемгәдер әйтәсе килә инде, анда сезгә кемдер иномарка килгән анда, крутой егетләр килгән анда име. Это все пустяки, бер нәрсә куркасыз, просто үзендә уверен буларга кирәк. Кемдер анда синең телефон кыла куркыта, әйтәм, это просто слова. Действие да нормальный егет, всегда хладнокровный, четкий. Ул сиңа просто орта сүз әйтеп тормый инде. Кирәк булса эшен эшләп куйган булыр. Шуннан син хәзер сабага карадың, сабага кайтам дидең. Казанда 51 штат клуб, кстати, 51 штат, ночной клуб. Хәзер син уйладың, все, булды, бу тормышны күрдем. Яшьлек бара, миңа кайтарга кирәк сабага. Сабага? Мин задача сабага кайтып ис алырга. Ис алдым. Агачы тоттым, малай бар. Эшләр эшләнде, другие задачи, другие цели алырса. Yo, sen давай biz bilan oshig' alam. Bizning har vaqtda bizning ну sabah har so'nggi yillarda qayta boshlagan nima? Ko'pgina даже селевой ketgan kishilardagina endi tege studentlar da deb aytaymi, student deb aytaymi. O'qib bitirgach oshxona turmay olib qaytadi. Yo, men Qozonda yashayman deb aytdim. Ko'p do'stlar da Qozonda yashaydi biz. O'zlarini oshamaydi va barvanda yashaydi. Особо хотят. Но он давит определенный был момент, когда сын вот все решил, шул вакыт кайчан килде сиңа? Или син инде кичкенәдән мин Сабада яшәячәкмен дигән нәрсә бар инде? Сабага кайттым, минем задача ис алырга менә шул. Әйтәм, ис алам, потом посмотрим инде. Ис алдым, Михаил ужымында тегенче төпләп урнаштым. Монда безнең карасаң, все условия син уйлап карасаң, тренировкалар үткән, шул бизнес аппарга яма. Просто бөтен нәрсә үзеннән тора. Просто шәргәнә кирәк. Так что монда развитие даже больше, чем в Казани дип әйтергә була. Шул Казанда анда бер җиргә спортзалга барасың, син балаң белән паркка барасың, анда я пробки 2 сәгать янәсә дигәндә, монда 2 шаг набережный, 2 шаг стадион, 3 шаг стадион, не бассейн, 4 шаг гафлига килдем. Все тәртип, все рядом, дуслар да рядом. Синең инде тиктогга тора теге шөгыльләрәсең бит, син Инстаграмда куясың.
мен инвалид деп айта алмаймын, тілемейін әлде да, то есть чөнки алар да нәп безнең кебек кешеләр, без аларга теге ниндидер определенный категорияга кертү менимчә ул дөрес нәрсә түгелдер дип уйлыйм. Но алар белән барыбер да шөгыльләнү ул инде мәсәлән безгә гантельне алып кына күтәрү простой гына булса, аларга инде ул целый дөнья дип әйтим. Менә алар белән шөгыльләнүне беләбез. Ачып җибәрә шушы дөньяны безнең өчен. Андый балалар белән шөгыльләнәбез, безгә кемгәдер алар тоже уйлый, что бер кул белән күтәрү аларга зур нәтиҗә. Но аларга тарга тырышам башарына, что это син можешь больше. Например, кичә ук безнең Илназ Саляхиев дигән егет йөриме, мен до этого займастык, но туникта аны бер кул не рабочий, бер кулы рабочий. Ушу куллар субханалла, мен кул көрәшне армспортка әзерлим. Зур мәтләр итәм, алай берсе көттерәм яннан. Ул да митә бер кулда 10 раз подтянулся, бер кулы эшләм, аны әзгенә торам, но шагына нормаллар тукмый. Ул үзе шоки булды. Мен үзем шоккаттым тоже, значит, менә була бит шәргәнә кирәк, кемдер безнең сау сәламәт кеше нормально не может подтянуться ике кулда, монда бер егет 9 класс бер кулда подтянулся, аның бер кулы вообще ябык кына, берсе хайран. Шул эшлибез, үзләре күзләре яндырып җибәрәбез без аны, күзләрен, әзгенә психологически күзен яндырып җибәрәм, что все булдыра. Аларга бик тә үзенә интересно, ошый. Глаза горят, спортзалга киләсе килә, шөгыльләнәсе килә, общение кирәк, алар обществосы килә, аларның теге күбесе өйдә укый, дуслар белән кружмалар мәктәптә инде. Алар бер нәрсә белән аерылмый, например, синнән, аннан тегеннән аерылмый. Ул миңа просто Илназ, братан, кил монда эшлә. Илназ, авырттымы? Кая кулны авырттым, кая утырып тор, юк әйтем, сус яңа шәй. Мен массаж, анда нәрсә юк. Щетка шәтәбез. Наравне карыйм, аңа тоже, алай анда наравне караш, аңа тоже приятно. Шулай бит инде без Аблай ашламыйлар инде теге мине битте теге. Ни в коем случае мен аларга наоборот әйтәм, мен осылай ардым, шыгым мен. Ордан, ордан, давай работай, шибис. Шул наоборот ел спортзалдан чыгып биткәндә богатырь булып битәр инде. И орган булса икенче ел килмәсә, килә, уже который год киләләр. Все, тәртип. Так что не грех, жалость. Аблай менә хәзер алсак инде, аларның ичке дөньясын син әзер өйрәнә алдыңмы? Менә алар нәрсә белән яши? Аларның нинди үпкәләгәнме? Алар шатланып яшиме? Или ничек алар? Менә күп кенә очракларда бит, күп кенә безнең әгәрдән галимнәрне карасак, разработкалар зур, күбесе нәрсәдер тәнендә физически җитмәгән кешеләр уйлап чыгарган күбә бер. Мәсәлән, иштәннең дә инде проблемалар булганда, монсоқны ошып, кулак ишетмәгән диләрме инде. Но һәрбер нинди, менә безнең теге үлеп китте, безнең космосны вообще кем ачты теге коляскада йөргән кеше бит инде. Менә аларның менә хәзерге вакыттагы менә син алар сөйләшкәч, алар уйларында ничек, алар үпкәләү бармы ничектер, или алар бару да ниндидер яктылыкка ышаналармы, или ышандыручы кирәкме син кебек кеше? Аларга, менә миндә шөгыльләнә торган егетләр әле пока яшьрәк, әле онлап бетермәскә мышлар име. Ничек мин булай булдым, тегелә була, мин уже монда башлаган атарга тырышам. Что син яннан бер нәрсә аерылмыйсың, син можешь больше. И күбесе башына таган, может, әтенисеннән торады. Улым барма инде, егыласың, син бит инвалид анда, например, ул башына тыпка, мин инвалид, миңа ярамый, мин егыларга могу, итәргә могу. Менә шулай белән алып куйсыннар инде, дип әйтәсе килә совет инде. Улым әйдә, син булдырасың, киттек, барып кайтабыз. Ул бит инде бездән бер нәрсә аерылмый, ул тормышка туган име, аны Алла тудырган. Значит, ул бит инде өйдә торырга тиеш түгел. Если безнең Савада условия бар икән, пусть занимается. Бөтен ярышлар ниләр инвалидларга дип әйтик инде, инвалидлар дип бара инде ярышта, положение, алар әйтмәсәк тә, ярамасак та. Аларга ярышлар бар, йөриләр, чемпионат мира, чемпионат Европалар үткәреләр һәммәсендә. Просто эшләргә кирәк, өйдә ятмаска кирәк. Әтәнисенә шулай бер чыгарсыннар, йөрсеннәр. Алар бүтәннәрдән бер нәрсә белән аерылмый. Шул намного лучше, намного крепче. Яшәгән беләс килә. Китап, син китап күп белә, күбрәк инде ул ниндирәк китап бар? Мотивационный китаплар укыйм, теге кешенең тормыш
на реальный основах кішінің биографиясын оқимын. Мен, например, өзінің актерлар, өзінің, например, Конор Макгрегор, Хабиблардың харбасын оқып шықтым. Интересно, олар чересчур прошли ме, өзінің тұрмыштан әсі алған. Сенің нешексің айырма Хабиб білән Макгрегорны? Хабиб белән беринде айырма юк. Ике колы ике яклап инде алардан. Башта беринде айырма. Хабиб белән Макгрегор белән. Хабиб воин да, воин. Настоящий воин аларда. Бер Конор Макгрегор спортсмен, но спортсмен такой, уже не знаю, он сөзін айтып болмай, он много чего сделал, он Хабибны шулық көтерді, бизнесмен, шоумен, мында общий бүтінесі, он просто театральный кіші, и он доказывает и здесь разговорда да, и рынок ашып доказывает, что он өткен сөздерін. Это мен ондан қой бір неріне өрнек алам, харизматичный, приятно қораға. Мен ол кішілер білән реальностьта не общаюсь бит, но мен аларның видеоларын қарап, аларның китапларын оқып, аларның как тұрмыштарын қарап, аларға приближаюсь, интересно аларның көзетуі. Макгрегор дегенде аның бит китап видеосы бар. Видеосында ол вообще әлі ол бір кім білмейм, Макгрегорның кім екен, нәрсе екен, ол рингте айтады, мен болам чемпион. Әлі бір кім түгі, нешер екі гына бой етқан, мен болам аның чемпионы. Қарамысың? Ол вообще шок еттің, өзі битлері, виш бұзылды екен, өзі чемпион бар. Молодец болған, действительно, да? Мына, кстати, шул Конор Макгрегор біздің көпкене кетті, бір-бірсіне тіленсен сайтайлар, сүйешелер, пресс-конференция, сен бұлай, анда. Бұл бүтірсін бұларны спортсменларны үйретті Конор Макгрегорды білмей. Конор Макгрегорның бүтірсін башына как себя вести, өзін емен чиганда эндешерге, анда. И біздің Россия спортсменлардан көбісі шына орнық алып, анда нәседе қышқалар, анда өзілерінің бойларына, ну, аларныққа yoqында келмей, пока Конор Макгрегор үшін деген. Көрініп тұрайды просто. Дөрізді айтқа, вообще, ММА-ны байбис правилно бітінде, Макгрегор olmasa вообще dünya bilmeydi biten şu определенный круг спортсменler bileydi o tege bayastan nesne kişi karamıydı biten şu Макгрегор kirdi ona beş tege Мына Хабиб белән сушканнар бит инде безнең бер елга менә шул егет 20 улат тапам 28-29 яши буена шул егет мине иртә белән торгызып әбер каратты дим анда не только анда я думаю и Путин да караган име да менә шул 29 яши егет безне торгызып карады ну значит это стоит того. Ну да, конечно. Бұлай алсақ, мәселен, мен неше көйлейсің, шындай спортсмен болып тәрбиелер үшін нәсе керек? Везение керек мейді өз үстінде үшлеп, нәсе керек шындай спортсмен болып үшін? Мәсін, көп китаплар оқығансың бетінде. Ненде секрет успехы бар ма аларына? Бұл бүтін китапларында аны жазған емен, например, Робин Роузи шылық, чемпион UFC неме, алар әтесі с утра с детства уже гел спортзалда займасқан дүзөбен шулық Конор Макгрегор анда китабында жазған день 2-3 тренировки и постоянно практика. Біз мында, например, успехқа ереше алмаймыз, если біз шонда собадан атабыз екен. Өзіміз спортзал болмайша алар жүргенде постоянно за границы туда екінші ярыша бүтін клубларға шулай келу, если сен хочешь стать чемпионом, всегда йөргә керек самый лучшылар арасында. Например, без тоже баргалыйбыз анда Казанда бойцовский клубларга, ММА тренировкаларына, мастер-классларга, анда яңа кешеләр белән шашасың, күрешәсең, яңа упражнениелар өйрәнәсең. Так что собада ятып мына, ите бу әлбәттә везение керек, чтобы сине поддержали, әтәнин, анда сен уже йөрисең булса, укуларың кала, личный тормышың кала. Но башта үзеңә исем эшләсәң, потом исем син эшләгән. Шо. Дәйме. Безнең инде бу мин моны кылсырым. Мәсәлән, бүген син лотереяда аттың 100 миллион сум акча. Сабагы кешен китәсең. Сабагы кайтара вакыт буенча буду путешествовать. Америка, Майами, Австралия. Дөнья күрәм, семья белән йөрүм. Думаю, Америкага килеп төштең бу 100 миллион сум акчаң. Да. Сен ничисең анда ха? Андамы? 3 миллион доллар, анда 3 миллион долларга. Мен анда бер миллион түгел, ялгыш миллионер мана калды. Так, ничем Так, ничебез без анда һәм? Ну, беренче килеп төштең, мәсәлән, сен
спортзалына қарайсың или Диснейлендқа барасың или Мен барам Майами Бич, да, анда бар мен фойлисына дус. Еще бар мен мотиватор анда Артем Долгин деген. Шуны қараймын мен, ол тоже Майами Бичта ол йөрү. лысый. Мынау кырлары лысырақ енді. Ол өзі киімдер тегенмен, ол Украинадан көшініп кеткен. Бик от чистого сердца сөйлеу, она тоже приятно қарау. Как занимается, как путешествует, как анда не знаю, приятно ана қараға. Ал аны қарасан көздер янып кетейін. Да, интересно инде. Барып яшап қарасан була, везде лучше где нас нет, ана хочется попробовать. Қараға керек. Ну, яшау инде бара қартлық күн салғада инде. Ну, не знаю, может Австралияда. Анда нәрсе бар, крокодилла. Анда бит крокодил, коала бар бит анда. Сен анда коала йөришик тенде, сен не должен выгонять. Это все нормально. Знаешь, онда йөргәтиш, сен по закону йөрами. Вот так, коала. Қорқыныштымын санда, жыландар нелер. Жылан дейді, мұнда да жыландар бар бит инде. Мұнда да қорқалар анда, мұнда жылан көрер да. Анда 5 метрлі. Yok, onlar kırmızı sitnağa var bit inде, onlar Австралия башқаласына кірмейді инде алар. А неше сен Австралияда неше будет нәрсе крокодилдан тен азын қалды, что тоже кешке шақта кинодан. Yok, анда бір Тимон и Пумбадан қалды. Неше биш Австралия. Yok, Австралия, та не знаю, мен қараймын ол шаһарларның страналарын бик отзывлар бик әйбәт язалар. Тан ини шаһарга әйтәрмен тан. Германия, анда. Не, Германия. Не. Тан ини шаһарлар азын қой булдым мен тан. Яра біз шап қаласың, сен бары 100 миллион тегітіп, қойтып, мұнда Спортзал, я спортзал шиберем. Спортзал, давай вот эта тема. Да. Си идеальный спортзал. Идеальный спортзал. Инде барат ишеме спортзал зимой на улице, зимой внутри, летом на улице. Уже урамда тоже оснащен барат иш. Как шел в других странах, шел в Майами, Флорида, қарап барам, бүтін снарядтар белән. Бұларға тиеш общий базовый упражнения, не только там элементарный скакалка, груши, андана түгел. Бұларға тиеш біздің как русский ниндзя, как арена героев, это препятствие. Бұланы үтірге керек. Чтоб пришел человек, өзінің грушты ергана түгел, өзінің түрлі яқтан сынап қараға тиеш. Бұларға тиеш плакаты наших bir bizim motivatsiyon sözler, şuluk Conor McGregor, Khabib'ların plakatları emi. Kimdir anda yaşlar bizden örnek alalardan. Şuluk не обязательно боксерский зал ekan anda bizden Khabib bilan Conor, может даже Месси, Ronaldo, они тоже üzerine işlegenler. Onlar тоже спортзалда занимаются. Не лучше. Yo'qda bo'ladi, ждут резервлар atish. Анда должен приятно пахнуть. Yo'q, sen bunday Qozonda da yo'q bu. Ana Yok, şuna yo'sayım da yine Qozonlar meni kelib zayemas da, endi ақшасын төлейін, nechasi такого. Все, да. Абылай ishmakarlikka tege nechik masenxa narsa правильный питание bo'yicha ayyorlar sota boshlading. Бұлай ishmakarlik bo'yicha nechik sen ishda nechik tege готовность deydi. Ну, biz всегда бизнесмендар болдық енді. Просто законлаштырғаны керек. Правильный питание bo'yicha proteinlar, белоклар, анда спортсмендарға итәбіздің сотқалыйбыз, хороший совет береді, шул ризыклар bo'yicha енді. Аларына қайтып тұрабыз. Еще так, нәрсе, ishmakar bo'yicha. Yo'q, бұлай сен бит, мына, мәсәлән, сен бит қазір эшлисең, тренер болып, біздің спорт нәрсәдә, нәрсә атайды ол сопада. Хасин наемный работник. Наемный работник белән ishmakar ikisi ике төрле характер дип әйтергә кирәк инде. Менә син үзеңне спортзал ачтың, например, хәзер син бит инде ishmakar булырга кирәк була. Сиңа теге бар зарплатасын түләү, тегесен эшләү, уже син көндә-көн проблема туа. Син үзеңне анда күрәсеңме? Көрәм, әлбәттә. Проблема всегда бар инде. Она можно решить. Если ноги, руки есть, голова работает, шәргә була, бернәрсә корып торасы юк, как и везде. Если законлаштырсак, все, монда, я думаю, все нормально булса, проблема юк инде. Что из такого?
Бүгін сен мүмкіншілігің бар ұшырашырға бұл дүнияда яшаған, или мәрхүм болған, қазір яшаушылар білән, любой кіші білән кеңешеші боларға. Любой кіші білән сен отырып сөйлесе аласың. Білген мол, исән мол, кім ол кіші? Может, Макгрегор білән сөйлесең келеді? Ну, Макгрегорның вақыты жоқ тұрған, реально. Кім біле сөйлесіз келген? Ладно, давай екінші сұрақ. Спарринг. Сен бүгін айта, любой нендей спортсмен бар жерізінде, вообще, бүгін Азат могу организовать сен спаррингті, тренировка и спарринг. Кім ол? Мен не білайтырым, шол Макгрегорның досты Лобов білән. Лобов тоже кулачный боец ол клубынан ит слушай берілеріндер, мен шон білайтырым, ол мен отбек тоже харизматичный көріні, мотивирует, ол тоже балалары, семьясы бар. На шон бәй шавалар еқ. Интересно было. И еще он, наверное, Конор Макгрегор слушал, Хабиб бен слушал. Кемело. Вот то миссия. Это сплошная татуировка, да, но наша время интересно. Тренировкалар параллельно. Анда барып қиналып қойсаң да уже нормально. Уже теге оқанватта сумкада гүл йөрер, мен тональный крем, теге боксеритке фингаллар, нелер шығайын гүл, тональный крем, шол. Анда уже тегелер мен слушап қойсаң уже сүмесінде бұла, мында Хабиб слушты. А уже сен бірлі пропустил. Ну, бұявайны бірәнді суғамайды, по-любому. Ладно, біздің бүгінгі қызық болды сұрашу. Мен енді әбір, әлі ашылып өтмәген темалар болды, ашылып өтмәген темалар бар. Но барыбір да бүгін сұрашу, мен өзіме де бек көп информация алдым. Мен сенен сұрайсы келген информация, чүнки өзімнен шығып айтам, биг ауыр спортпен яшау. Біз тырышабыз, но биг ауыр. Но шулай да сенен көргеш, Инстаграмны тоқтатма, мотивирующий видеолар тоқтатма. Біз сені көргеш, өзім заниматься етіп қайтқан көк болып кетейді. Не, спорт прошулен обязательно штангу келіп көтере түгел. Прогулка на свежем воздухе, именно прогулка на велике, правильное питание, бұл түрсіміздің ЗОЖ. Сен өзі үшін дашлейсің, кімді рәсім ясай, баяндауыне. Ну, харакандан ұқмасқа керек, біз бетінде сау-саламат болуға керек, дальше жить, біздің балаларға пример көрсетер үшін, біз өзі сау-саламат болуға тиіш. Что біз едим, біздің это все на лице, это просто элементарные вещи. Растяжка, наклонуться, туник дауысылып тұрын, это так хорошо. Так что анда барып, штанга көтеруге, мешок түйерге, анда боксерить оларға, это не обязательно, просто сен шақтан екен жүгіруге, на велик сен просто получай удовольствие. Хам соңғы бүгінгі Инстаграмында соңғы видео турында бір комментарий айтады. Бүгін видео қойдым, нам не все равно деген видео. Бұл конкурс өткерлі, біздің Татарстан официальный сайт өткері, социальный как бы реклама, призлар ойнатыла. Мен до этого болған видеолар бар енді, бұл конкурс болғанша біз уже андай ішлер ішлейгенде. Бақшаларда тренировкалар өткердім, балаларға көрсеттім, анда сөйледім, ошау ризық бойынша, шол қызылмеша, анда біздің мектеп бар бетіндеме, оларға барып тренировка өткердім, кул күрәші бойынша, шол біздің учениклар білән бірге, это все ішлерін бір өзім түгіл, біздің команда, бір біздің поддерживаем. Шол видеоны ішлеген ішлеріне мен просто 1 минутлық қысқа ғана видео қойдым, и шошы видео бән дальнейшем, ош конкурста жегім шығармын. Алла берсін. Шо? Бүтіні бізді. Подписывайся. Безу рахмат. Рахмат. Шақыру үшін. Давай. Давай, let's go.